Мисыз. Келіп тұттық сізді, нихаят тұттық сізді. Ары біттік битінде ол қауғадан. Күн сайын қаншаны ашма қойсан, итме шуны ғана сөйлеп тұралар, шуны ғана. Біз түгіл тамашашылар ары бітті, тамашашылар жалқы бітті. Бұл тамашашыларға керек бір түгіл. Бигерәктә тамашашылар кухнясына чыгарга тиеш әйбер түгел. Шуңа күрә бигерәктә бу безгә кагылмый. Безне Ансы менә шунысы сөендерә, без бу историядә ниндидер нейтраль территорияда. Хәтта әйтеп булмый, дөресме бу дөрес түгелме? Барбер ике якта да дөреслек була. Уже туйдырды дип әйтикме соң, Инстаграмга кирип китәсең опять. Шул уже все, уже листаем. Чыннан да һәм без Барс медиа белән бары тик без бизнес өлкәсендә без хезмәттәшлек, без алар белән хезмәттәшлек кенә әйтәбез. Алар белән контракттан иде түгел, шуңа күрә безгә аларның ярдәме күбрәк тигән. Бу гауга дип син әйткән гауга үзгәртмәс, без ничек эшләдек, шулай эшлибез. Эстрадада мондый хәлләр булу күңел әйбер түгел әлбәттә. Мин уйлыйм, бу аңлашылмаучылык ничектер барыбер үз юлын табыр дип уйлыйм. Һәм шуны телим, чөнки әле бит бүгенге көн белән генә дөнья бетми. Киләчәктә һәрберебезгә эшләргә кирәк, яшәргә кирәк. Ике якта дуслашыр дип өметләнеп калам. Һәм эстрадабыз тагын гөрләп чәчәк атыр дип шулай өметләнәм мин. Шулай телим. Әлбәттә, бу шоу-бизнесда нормаль күренеш дип саныйм мин. Ләкин мин бу шушы проблемаларда булырга яратмыйм. Бу аларның проблемалары минем өчен иң мөһиме җырларга, тамашачыларга үземнең иҗатымны тәкъдим итәргә. Әлбәттә, кызганыч, чөнки артистлар мондай әйберләр белән бәйле булырга тиеш түгел дип үметләнәм. Дип саныйм мин. Ниндер финал булырга тиеш. Яисә яхшы, яисә начар. Яхшы булырга тиеш дип үметләнәм. Монда гомумән Барс медиа компаниясе белән проблем түгел, монда ике кешенең арасындагы проблема. Һәм шул бер кеше күп артистларның башларыннан үткән кеше. Һәм инде шушы әйберне пресекайтырга кирәк, киләчәктә мондай әйбер булмасын өчен. Чөнки безгә дә бу әйбер бик кагылды вакытында. Шуның өчен кемнәр дәшми, кемдер теге читтән генә күзәтеп тора, алар дөресен әйткәндә куркак вот и все. Бер-берең белән сөйләшергә кирәк, әңгәмә корырга кирәк. Шул вакытта гына уртак фикергә килеп була. Һәм инде матур итеп бергәләшеп яшәргә насыйп булсын. Минем уйлавымча, бу әйберне инде теге бик теге гауга кутармыйча гына әкрен генә менә шулай сүндерергә иде. Менә шулай дип әйтәм. Гауга кутармыйча әкрен генә сүндерергә, һәм инде бер-берең белән аралашырга әйтәм бит. Конфликтны шул вакытта гына чишеп була. Хәзер гомумән әйткәндә, ул теге табигатьтән килә. Бер кеше бер-берсенә ничектер теге яшәк итеп карый, бер-берсен ашарга тырыша нигәдер. Менә шундый, аның заманасы шундый. Ләкин сөйләшү кирәк, бер-берсе белән аралашу кирәк. Менә шул җитми. Чөнки интернет челтәрләрендә генә утырабыз, бер-беребезне шәйнәп, бу әйткән, бу әйткән, тегесе бу әйткән. Ләкин менә күзгә күз карашып, сөйләшеп утырырга кирәк, әңгәмә корырга кирәк. Мин бик борчылам язмышы турында бу компания, чөнки ул мине дөньяга таныткан, җырчы буларак, Раяз Васифов буларак чыгарган. Мин аңа бик рәхмәтлемен. Мин теге хәзер ялагайлан миңа инде барбер. Мин 2014 елга хәтле 7 ел контрактта эшләдем дә, шуннан соң үзем эшләп китеп, без хезмәттәшлек итәбез. Бу бизнес, бу шоу-бизнес, бу эш һәрвакытта да безнең эш. Беләсеңме, тик томалга сүзләр, буш сүзләр таратып йөргәнче матур яшәргә кирәк. Без җырлыйбыз, алар безнең җырларны җиткерәләр халыкка, халык тыңлый. Мин калганын белмим. Анда нәрсә булган, кемне нәрсә эшләткән, кем белә, менә моннан яраграк торасым килә. Мине шуңа күрә монда булгатмагыз, пычратмагыз. Бу Ходай биргән бер нидер, киртәдер, бер сынаудыр. Шуны матур иттереп, җиңеп чыгарга насыйп булсын дип Аллаһ Тәгаләдән сорыйм. Артистлар бит инде алар кайсыбыз гына булсак та һәрвакыт кеше күз алдында без. Алар кешегә күзәтеп тора, ниндидер сүз чыга икән инде. Юкны бар дип гайбәт сөйләүдә күп. Шуңа күрә мин беренче ратта артистлар арасында мондый гауга булуын түгел, дустатлык булуын, бер-беребезгә ярдәмчел булуны теләр идем күбрәк. Бер-беребезгә былай да теге читтән атучыларга җитәрлектер. Шуңа күрә бер-беребезне күбрәк якласак, бер-беребезгә оңай мөгаләмәдә булсак, хәерлерәк булыр идем. Мин уйлавымча, ахыр хәерле булыр дип уйлыйм бу теге. Талашып яшәп булмый. Дус булып яшәргә кирәктер. Дус булып яшәргә кирәк, дуслар!